Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Яңа ел алдыннан шаяручылар арткан. Эчке эшләр идарәсендә шартлаткычлар турында ялган шалтыратуларның артуын теркилер. Мәчетләрдә татар телен өйрәтә башлыйлар, дәресләр күпмегә сузылачак. Инвалидлар 10 көнлеге дәвам итә. Мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр спартакиадада катнашты. Татарстанда бомба хакындагы ялган хәбәрләр буенча 306 тапкыр ярдәмгә ашыкканнар. Чаллыда узып баручы елда 12 шундый очрак теркәлгән. Шуларның яртысы декабрь аенда. Ноябрь айында Единство бинасында бомба куелган дигән хәбәр килә. 40 яшьлек хатын-кыз шалтырата. Соңрак шәһәрдәшебезнең әлеге гамәлне алкоголь кулланганнан соң башкарганы ачыклана. 1 һәм 3 декабрьдә 2 ира спиртлы эчемлекләр кулланган килеш Sunrise City сәүдә үзәге янындагы техниканы шартлатабыз дип яный. 112 телефонна студентларның, мәктәп укучыларының да шалтыратулары бар. Аларның яшенә карамастан мондый шаяру өчен иректән мәхрүм итү яный. Санкция данной статьи предусматривает штраф либо лишением свободы на сроком до 3 лет. К уголовной ответственности за совершение данного вида преступления привлекаются лица с 14-летнего возраста. Еш кына мондый шаяруга үч алу теләге көнчелектә этәрә. Гадәттә шалтыратучы алкоголь кулланган була. Мисал өчен 13 ноябрьдә электротехниклар полиция бүлегендә бомба дип шалтыраталар. Берничә сәгатьтән 4-нче терәк пунктында да шул ук хәл кабатлана. По 2 фактам были возбуждены уголовные дела по статье 207. Сам же задержанный поясняет, что таким образом хотел освободить свою знакомую, которая находилась в отделе полиции электротехнических за административное правонарушение. Чаллыда мондый янауларның дөреслеккә туры килгәннәре дә бар. 2016 елның августында абыйлы энеле сәүдә үзәгендә бомба хакында хәбәр итә. Бары тик сәүдә үзәгендәге хезмәткәрләрнең уяу булуы аркасында фаҗига булмый кала. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татар телен мәчетләрдә өйрәтә башлаячаклары Казанның гаилә, тынычлык, әниләр, Кабан арты, Алабуга, Әлмәт, Түбән Кама, Чаллы һәм Яшел Үзән мәчетләрендә татар теле курслары эшли башлый. Дини йортларында тел өйрәнергә килүчеләр өчен уңай шартлар тудырылачак, машина кую урыннарын булдыруда исәпкә алыначак. Хәзер мөгаллимнәрне сайлау эше алып барыла. Дәресләр атнага 3 тапкыр уздырылачак, укыту программасы 3 айга исәпләнгән. Республиканың мөфтие Камил Самигуллин белдерүенчә, курсларны тәмамлаучыларга сертификатлар да биреләчәк. Инвалидлар декадасы дәвам итә. Бүген мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр спартакиадада катнашты. Алар үзләренең көчен 5 спорт төрендә сынады. Армрейсинг, шахмат, шашкалар, өстәл теннисы, дарс. Бүген мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр үзләрен 5 спорт төрендә сынады. Шашкада уйнармын инде. Пол көрәштіруде, қаптығы дарт едік мәні қында. Ел сайын келем, табашлар бар енді, қымда қабір 4 ел жүрем енді мінамында. Здесь очень нравится, стадион хороший, обходительность вообще здорово здесь. Просто даже вот душой отдыхаешь. А занимаемся мы и шашки играем, дартс играем, бочи играем. Ну, по мере возможностей, тут и прыжки, тут и бег. Башка спорт чараларындагы кебек бирдә дә казыйлар бар, әмма җиңүчеләр саны күбрәк. Әлбәттә, бүген инде инвалидлар көрәс барысы килгәннәр, бүген инде җиңүчеләр булмаячак, чөнки әгәр дә кеше үзенең авырлыгын җиңеп чыкты икән көрәшкә, ул инде бүген җиңүче дигән сүз. Инвалидлар декадасы атна азагында тәмамлана, әмма 10 көнлек беткәч тә мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләргә карата игътибар кимемәс дип ышанасы килә. Гүзәл Шихапова, Элдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Ел сайын 9 декабрьдә илдә геройларны алар эшләгән батырлыкларны искә алалар. 51 мәктәптә очрашуны социаль хезмәт герое Габдрауф Каюмовка багышладылар. Очрашуга аның балаларын да чакырдылар. Габдрауф Каюмов Лениногорск районында туган. Бөек Ватан сугышы елларында колхозда эшләгән. 1943 елда Кызыл армия сафларына чакырылган. Бөек Ватан сугышыннан соң Япония белән сугышта катнашкан. Яңадан туган якларына әйләнеп кайткач, янә колхозда эшләгән. Соңрак Казахстанга киткән. Шунда ук социаль хезмәт герое исеменә лаек булган. 1987 елда гаиләсе белән Чаллыга кайткан, КамАЗда эшләгән. Ветераннар союзы әгъзасы булган, актив җәмәгать эш алып барган. Но мы всегда чтим его память. Он всегда приходил в эту школу, работал, патриотическую работу вел, с ребятами встречался. И поэтому мы с великим удовольствием приходим сюда, чтобы почествовать. Укучылар белән очрашуга геройның балалары килде. Мондый чараларга безне сирәк чакыралар диялар. Я своим папой горжусь, конечно. Он у нас один-единственный, добрый. Нет, не часто.
потому что папа был всегда скромный, он не выдвигался. Мы его помним, чтим, в кругу семьи всегда вспоминаем. Когда жил, уделяли, а сейчас уже умер, так что нет. Не припомню, но были, когда звали, а так, когда живой был, да, приглашали везде, а уже умер, как-то не было такого. Габдрауф Каюмов 52 комплекста яшәгән шул йортта истәлекле такта куйган булганнар. Әмма балалары белдерүенчә бүген ул такта юк инде. Каюмовлар әтиләре турындагы истәлекләрне буыннан буынга җиткерергә омтыла. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат, шәһәрдәшләр Крылатый торак комплексында кулай бәягә фатирлар сатып алырга мөмкин. Комплекс иске һәм яңа шәһәр шигендә урнашкан, биредә 25 катлы бер йорт һәм 219 катлы йорт бердәм архитектур стилдә төзелгән. Торак комплекс уңайлы җирдә урнашкан, якында гына гимназия, мәктәпләр, балалар бакчалары, кибетләр, сәүдә үзәкләре. Тәрәзәдән матур табигатьне күзәтергә мөмкин. Күбесе инде торак комплексны бәяләп тә өлгергән. Мы здесь приобрели квартиру совсем недавно. Нам здесь очень нравится. Здесь очень тепло, уютно. Светлая квартира. Фатирларда биек түшәмнәр, шишенү бүлмәләре каралган. Бер бүлмәле фатирны нибары 1 миллион 730 мең сумга сатып алырга мөмкин. Администрация жилого комплекса «Крылатый» поздравляет всех челнинцев и гостей города с наступающим Новым годом. И в качестве подарка мы запускаем предновогоднюю акцию, значительно снижаем стоимости квартир. И теперь у каждого появится шанс приобрести жилье в новом теплом доме с выгодой до 240 тысяч рублей. Фатирлар саны һәм акцияны уздыру вакыты шикле, шуңа күрә экскурсиягә язылырга ашыгыгыз. Чаллыда 6-нчы тапкыр Бөтен Россия ярминкәсе узан. Биредә илебезнең 90 оешмасы катнаша. Бу юлы сатучылар шәһәрдәшләрне нинди товарлар белән шаккатыра? Киләсе сюжетта. Бөтен Россия ярминкәсендә сатып алучылар өчен шын бәйрәм оештырганнар. Кунаклар өчен тәмледән-тәмле ризыклар тәкъдим ителә. Мисал өчен җимеш белән әзерләнгән быжыр ите, грилдә пешерелгән күркә, мичтә пешкән пышы ите, Каспий, Ерак Көнчыгыштан, Якутиядан балык ризыклары, Удмуртиядан сөт ризыклары, Абхазиядан сырлар, баллы тәм-том, чәй һәм балның тәмле төрләре беркемне дә битараф калдырмый. Продукцияның сыйфатына аеруча зур игътибар бирелә. Очень ценится у нас качество продукции. Мы стараемся для наших покупателей. Бөтен Россия ярминкәсендә һәркем дә яңа елга олылар һәм балалар өчен бүләкләр сайлый ала. Кировтан рәсемле прәнкәләр, картиналар, сувенирлар, сөлгеләр. Присмотрел, да, разных народов получается, и стиль, и свистульки, и все есть. Разнообразные, получается, продукты есть, которые я еще не видел, не пробовал. Очень много интересного я уже вижу, который у нас в городе не найти. Свежее, самое главное. Может, ребенка что-нибудь интересненькое найдем. Җылы өс һәм баш киемнәрнең Монголиядан кашемир эшләнмәләр, унтыйларның киң ассортименты тәкъдим ителә. Сатып алучыларны сюрприз көтә. Ярминкәнең соңгы көнендә көнкүреш техникасы һәм башка бүләкләр уйнатылачак. Ярминкә 10 декабрьгә кадәр 32-нче комплекста Мегастрой гипермаркеты мәйданындагы павильонда оештырылачак. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы бездә. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубной ярмарке из Пятигорска. Роскошная норка и мутон, большое разнообразие фасонов приятно удивляют только до 10 декабря включительно. Стоит поторопиться. Шубная ярмарка «Новый город», ДК «КамАЗа». Более 1000 видов анализов, гормоны, аллергены, инфекции, онкомаркеры. Без очередей, анонимно. Низкие цены. Медицинский центр Medical On Group. 55 20 20. Радуем скидками в корпорации Центр и Селдом до 50%. Надежный металлический блендер всего за 555 рублей. Корпорация Центр и Селдом. Все как для своих.